Хайырлы ирте, Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Бүген Татарстанның беренче президенты Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевка 86 яшь тула. Ул элеккечә үк актив тормыш белән яши, яхшы физик формада һәм республиканың сәяси тормышы үзәгендә кайный. Татарстанда күп телле мәктәпләрне ишәйтү белән шөгыльләнә. Тарих һәм мәдәният һәйкәлләрен торгызу буенча республика фонды эшен җитәкли. Бу Минтимер Шәймиевның тормышының иң мөһим эшләренең берсе булды. Аның ярдәме белән Казан Кремле, Успение соборы һәм Зия Утрау шәһәрчеге монастыры ЮНЕСКО Бөтендөнья мирасы исемлегенә кертелгән. Утрау үзе дә үзгәрде. Борынгы Булгарда гаять зур мирас торгызылды. Башкалада Казан Мәрьям ана иконасы соборы һәм башка бик күп проектлар сафка басты. Бүген төп бурыч мәдәниятне, гореф-гадәтләрне, телне саклау. Президент булган чорда исә Минтимер Шәймиев республикада бердәмлекне, тынычлыкны һәм татулыкны саклау мәсьәләләрен алга сөрде. Билгеле, язмыш күп санлы сынаулар чыгара. Ул шулар аша уңышлы узды һәм бүген дә шул юлда. Без Татарстан дәүләт радио компаниясе Минтимер Шәрип улына чын күңелдән ныклы сәламәтлек, рух күтәренкелеге һәм уңышлар телибез. 6-нчы чакырылыш Дәүләт Советының 40-нчы утырышы 26 гыйнварга билгеләнде. Әлеге карар парламент президиум утырышында кабул ителде. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның белдерүенчә, депутатлар 15 мәсьәлә карарга планлаштыра. Шул исәптән 4-се Татарстан Республикасы, 9-ы федераль закон проекты. Шулай ук президиум утырышында 2023 елга Дәүләт Советы эшен оештыру буенча чараларның якынча планы да расланды. Бу көннәрдә Түбән Кама районының Түбән Уратма авылында яңа объект кулланышка тапшырылды. Биредә авыл җирлеге бинасы яңадан торгызылды. Проектны гамәлгә ашыруга президент программасы буенча 7 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Теманы Гөлия Нигъмәтуллина дәвам итә. Кызыл тасма киселгәч, кунаклар яңа административ объект бинасы белән танышты. Якты кабинетлар, уңайлы эш урыны. Моңа кадәр кабул итү бүлмәсе мәдәният йортында урнашкан булган. Түбән Уратма авылы җирлеге советы бинасы президент программасы буенча төзелгән. Шуннан да менә безнең президент программалары бүген җирлекләрнең киемен үзгәртә, төсен үзгәртә, яшәү рәвешен үзгәртә һәм инде менә бүген ачыла торган тантанага җыелуда сәбәбе менә бу үзәк авылның үзәге, авылның җирлек башлыгының бинасы, ул инде авылның йөрәге булыр дип уйлыйм. Урынында киңәшләшеп сайлаганнар. Проектны гамәлгә ашыруга 7 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Дәүләт программалары авылны үстерергә ярдәм итә дип билгеләп үтте үз чыгышында Айрат Гарифуллин. Башкарма комитетлар, советлар бинасы программабыз, президентыбыз программасы буенча җиткерелгән бинаны ачырга шушындай мәртәбәле бәйрәмдә катнашырга насыйп булды. Аллаһның рәхмәте булсын. Барча авылдашлар, барча инде райондашларыбыз исеменнән президентыбызга рәхмәтләребезне җиткерергә Зәгъзам Саматович. Монда инде телекчелек буенча яңа технологияларны өйрәнеп җирдек инде. Шул вакыттан бу авыл менә шундый матур булган, әйтергә кирәк, таза авыл иде бит инде. Бинаның тантаналы ачылышына авылдашларына түгел, Казаннан да кунаклар килә. Бәйрәм бүләксез булмый, алдынгы хезмәткәрләргә рәхмәт хатлары тапшырыла. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Бөтен район белән ярдәм. Азнакайдан махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. Бу юлы шәхси посылкалардан һәм кирәкле әйберләрдән тыш сугышчыларга 3 автомобиль тапшырдылар. Күрәкләр, җылы әйберләр, кием салым, дарулар, азык-төлек. Бу әле исемлекнең бер өлеше генә. Азнакайдан махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәмне 7нче тапкыр җибәрделәр. Барлык кирәкле әйберләрне җыярга шәһәр һәм районның йөзләгән кешесе ярдәм итте. Алар белән һәрвакыт элемтәдә, һәрвакыт аралашабыз, сөйләшәбез, аларга нәрсә кирәк, нәрсә сорадылар, менә барысын да җибәрәбез. Барлык җыелган әйберләр алдан уйланылган рәвештә тартмалар һәм пакетлар буенча сортларга аерыла. Бу юлы сугышчыларга гадәти булмаган бүләк 3 автомобиль җибәрделәр. Мин инде үзем дә Афганстанда служить итеп кайттым. Сугышның нәрсә икәнен аңлыйм. Шуңа барлык җегетләребезгә исәнлек, саулык, семьяларында тынычлык, исән саулык кайтсыннар. Шуны теләп калабыз. Киләсе атнада тагын бер гуманитар ярдәм китәчәк. Эльза Ахмәтҗанова, Әлфия Ихсанова, Рамил Исламов, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы.
Мәдәният темасына күчәбез. Шушы көннәрдә Казандагы Чулпан мәдәният үзәгендә эшли торган Апуш татар балалар театр студиясе үзенең беренче мюзикл спектаклен тәкъдим итте. Әлеге спектакльгә әзерлек узган елның ноябрь аенда ук башланган иде. Премьераны беренчеләрдән булып Искәндәр Гыймалдинов та күреп кайтты. 2023 ел яңа караштан башланды. Мәсәлән, Чулпан мәдәният үзәгендә Әбугали Сина спектакленә яңа караштан мюзикл форматында ясадылар аны. Танылган мәгърифәтче, галим, педагог, язучы, этнограф Каюм Насыри әсәре буенча беренче мәртәбә Әбугали Сина мюзиклы күрсәтелә. Махсус Апуш студиясе өчен әлеге спектакльгә музыка һәм сүзләр язылды. Сәхнәләштерүдә танылган остазлар катнашты. Спектакльдә студиягә йөрүче барлык 23 шәкерт тә катнаша. Төрле формалар эзлибез. Һәм инде менә махсус шушы инсценировкага әдәби нигезгә музыка язылды. Зөлфәт Вәлиуллин тарафыннан Гөлүсә Баталованың җырлары яңгырады. Һәм менә бик табигый рәвештә кирип киткән монда бүтән нәрсә, менә музыка, рәсем, җыр. Спектакльнең төп геройлары Әбугали Сина белән Әбелхарис бер ел дәвамында мәгарәдә бикләнеп белем ала. Әбугали Сина гади халык вәкиле хәлвәфрүшкә булыша. Аның хезмәтен җиңеләйтә, керемен арттыра, сөйгәне патша кызы белән очраштырып, аларны бәхетле итә. Ул һәр адымда яхшылык кыла, шуңа Әбелхарисны да җиңә. Әбелхарис киресенчә үз мәнфәгатьләрен генә кайгырта, патшага хезмәт итә, белемен ул бары тик начар ниятләрен тормышка ашыру өчен генә файдалана, яхшылыкка каршы чыга. Белеме дә Әбугали Синаныкыннан түбәнрәк була, һәм ул җиңелә. Минем уйлавымча бу спектакль, без куйган спектакль балалар өчен бик тә шәп булыр. Анда җырлар, биюләр бик тә күп. Казан мэры инициативасы белән хәзер Апуш студиясе Казанның 3 районында, Сәйдәш һәм Чулпан мәдәният үзәкләрендә, шулай ук Ленин исемендәге мәдәният йортында эшли. 90-га якын укучы актерлык осталыгы, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте һәм вокал юнәлешендә бушлай дәресләр ала. Эшләренең нәтиҗәсе спектакльләрдә ачык чагыла. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яулыклары. Чыгарылышыбызны җомга вәгазы белән дәвам итәбез. Бүгенге тема күңел тынычлыгына багышлана. Сүз Рөстәм хәзрәт Зиннуровка. Бу дөнья тормышында, көндәлек мәшәкатьтә, дөнья артыннан чаба-чаба, хезмәт белән, өйгә кайту белән, өйдәге мәшәкать белән, кеше вакыты белән каралы, күңел тынычлыгым югалды, күңел тынычлыгын кая табыйм микән дип әйтәләр. Дөрестән дә адәм балалары күңел тынычлыгын Аллаһ Тәгаләне искә алуда табырлар ди. Аллаһ Тәгаләне искә алу. Ничек суну? Намаз ашамы, дуа ашамы, зикр ашамы, тасбих ашамы, яисә башка юллар белмә. Һәр хәерле эш, һәр изге эш, һәр файдалы эш әлбәттә ул Аллаһ Тәгаләне искә алу белән башлана. Peygamberimiz Muhammedul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Bismillah ra'su kulli emrin zibal deb başlagan. Яисә безгә хәбәр биргән. Бу сүзнең мәгънәсе һәр хәерле эшнең башы Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Яисә Бисмилlah дөрестән дә һәр хәерле эшнең, һәр яхшы эшнең башы дип Пәйгамбәрбез хәбәр биргән. Без һәр эшебезне Аллаһ Тәгалә белән башласак, һәр башлаган эшебезне туктады. Аллаһ Тәгалә бу эшемнән разый булыр микән дип уйласак, әйтәсем килә, күп менә фаҗигалардан, күп менә ялгышлыклардан без үзебезне саклар идек. Адәм баласы Аллаһ Тәгаләне адым сайын искә ала башлаганда, бу гамәлгә гадәтләнеп китсә, кешенең тулысынча тормышы үзгәреп китә. Аллаһ Тәгаләне искә алса, туктады, бу эшемнән, бу сүземнән Аллаһ Тәгалә риза булыр микән, юк микән дип уйлап караса, үзендә, якыннарында бик күпне мөшкил хәлләрдән ул азат итә алыр иде. Без үзебезнең күңелләребезне, үзебезнең йөрәкләребезне Аллаһ Тәгаләне искә алудан буш калдырмыйк, мәхрүм калдырмыйк. Безнең күңелләребез, безнең йөрәкләребез һичшиксез Аллаһ Тәгаләне искә алу белән тере була, яши, нурлана һәм бәрәкәт таба. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студияда кунакта озакламый яңа премьера күрсәтергә җыенган Габдулла Кәриев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачылар театры артистлары булачак. Ә мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.